Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алгатаба кайбер темалар турында. Шәһәр бюджетын бүлү, трамвай төзелеше проблемасы һәм спорт тармагын күтәрү мәсьәләләре. Шулда шәһәр советы депутатлары утырышы узды. Видеокамералар урнаштырылмаган, гадәттән тыш хәл була калса, сигнал төймәләре дә юк. 3 бакчачылык ширкәте кара исемлеккә эләкте. Идел буе Болгар дәүләте нинди булган, халкы ничек яшәгән? Чаллы музеенда мавыктыргыч экспозиция эшли. Шәһәр бюджетын бүлү, трамвай төзелеше проблемасы һәм спорт тармагын күтәрү мәсьәләләре. Бу һәм башка сораулар шәһәр советы депутатлары утырышында каралды. Иң актуаль темаларны киләсе сюжетта чагылдырдык. Шәһәр советы утырышында бюджет акчасының кайсы тармакка юнәлдереләчәге турында сүз алып барылды. Акчаның күп өлеше Чаллыны яшелләндерүгә һәм юлларны төзекләндерүгә тотылачак. Доходы бюджета города в сумме 12 миллиардов 692 миллиона 746 тысяч рублей. Расходы бюджета города в сумме 13 миллиардов 426 миллионов 373 тысячи рублей. Бумажниклар микрорайоннан беренче автомобиль юлы киселешенә кадәр трамвай рельслары салырга ниятлиләр. Юллар төзелешенә 1 миллиард 300 миллион сум акча таләп ителә. Источник пока нет. Будем думать, где искать, но дорогу осилит идущий. Будем ходатайствовать, чтобы включиться в федеральные и республиканские программы. Наил Мәхдиев үзәк район башлыгы вазифасына Эдуард Фаттав кандидатурасының тәкъдим ителүе турында да белдерде. Мэр әйтүенчә, ул үзе шундый карарга килгән, әмма эшкә керешер алдыннан аңа шәһәр советыннан чыгасы була. Бу Ленар Зариповка да кагыла, чөнки аны Актаныш районы башлыгы итеп билгеләделәр. Мы с определенным сожалением удовлетворим, я думаю, ваше заявление в наш адрес, так, коллеги? С определенным сожалением. Но и в то же время мы гордимся, что наш коллега был замечен и пошел уже на службу, муниципальную службу, на более высокий уровень. Шәһәр советы утырышында спорт мәктәпләре һәм секцияләре хезмәткәрләренең эш хакын күтәрү турында да сөйләделәр. Яшь спортчыларны әзерләүче тренерларны матди яктан хупларга кирәк дип белдерде шәһәр мэры. Лилия Хәбибҗанова, Русланбек Мөхәммәтов, Кирилл Хабзей, яңалыклар. 3 бакчачылык ширкәте кара исемлеккә эләкте. Аларның өчесендә дә куркынычсызлык чаралары күрелми. Видеокамералар урнаштырылмаган, гадәттән тыш хәл була калса, сигнал төймәләре дә юк. Шәһәр мэры әлеге бакчачылык ширкәтләре рәисләрен тәнкыйтьләп чыкты һәм кимчелекләрне бетерүләрен сорады. Чаллыда 16 бакчачылык ширкәте бар. Шәһәрнең эчке эшләр идарәсе башлыгы урынбасары Михаил Чикмарев әйтүенчә, аларның барысында да куркынычсызлык чаралары тиешенчә күрелә. Алма, Союз-Н һәм Кама-2 бакчалары гына кагыйдә бозучылар исемлегендә. Там же имущество граждан. Потом бегать по заявлениями, вот у меня украли то, убрали то. Что это такое? Есть инструменты того, чтобы не украли, не обокрали, чтобы урожай не помогли в кавычках собрать. Вот у нас 13 или 14 садовых обществ. Это дело понимают председатели? Видеокамералар урнаштыру бакчачыларга кыйммәткә төшә ди Алма ширкәте рәисе. Камералар урнаштырудан тыш башка проблемалар да җитәрлек. Әйтик, су торбаларын яңартырга кирәк, иске электр челтәрләре дә алыштыруны сорый. Сигнал бирү төймәләрен куюны да кирәк дип тапмый ул, чөнки янда гына хокук сакчылары бүлеге урнашкан. Тревожная кнопка была. В 2020 году, получается, мы от нее отказались за ненадобностью. Мы в шаговой доступности находимся от Комсомольского УВД. Есть бесплатные, получается, номера телефонов 02, 102. Вызываем, проблем нету. Приезжают тут же. На структуру общего пользования устанавливает видеонаблюдение СНТ Алма. А уже на частную структуру устанавливают у меня садоводы за свой счет. Михаил Чикмарев әйтүенчә, шәһәр урамнарында видеокамералар санын арттырырга кирәк, чөнки бүгенге көндә нәкъ алар ярдәмендә хокук сакчылары җинаять эшләрен тизрәк ачуга ирешәләр. Узган ел күрсәткечләре 5%-ка арткан. Моннан тыш хокук бозучылар санының да кимүе күзәтелә. Лилия Хәбибҗанова, Русланбек Мөхәммәтов, Сергей Вильданов, яңалыклар.
Иң яхшылары Ярышолыда медицина хезмәткәрләре көнен билгеләп үттеләр. Тантаналы чара энергетик мәдәният сараенда узды. Медицина хезмәткәрләрен Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министрының беренче урынбасары Альмир Абашев һәм шәһәр мэры Наил Мәгдиев котладылар. Медицина хезмәткәрләрен Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министрлыгының мактау грамоталары һәм күкрәк билгеләре белән бүләкләделәр. Бик шатмын. Шундый мотор конкурслар үткәрелә безнең Татарстанда. И бик куанычлы с днем медицинского работника бит инде шушы конкурс. Күңелләрем бик тулы минем. Керамика соңгычлыклары, хуҗалык кирәк-яраклары, йөзлек муенсалар. Шолның тарих туганы якны өйрәнү музейында Идел буе Булгар дәүләте чорына караучы мавыктыргыч экспозиция урын ала. Булгарстанда ислам динен кабул итүгә быел 1100 ел тулды. Шул уңайдан музей хезмәткәрләре мавыктыргыч экскурсиялар уздыра. Прекрасно болгары умели обрабатывать металл. Одними из первых в Восточной Европе освоили выплавку чугуна. Пычак, чүкеш, кодак һәм башка шундый хуҗалык кирәк-яраклары Булгарда эзләнүләр вакытында табыла. Болгарлар күчмә халык булалар. Урта Идел буена килеп урнашкач, алар ныклап игенчелек белән шөгыльләнә башлый. Аеруча һөнәрчелек киң таралыш ала. Әмма Идел буе Булгар дәүләте язмышы аеруча ислам динен кабул иткәч үзгәрә ди музей хезмәткәре. Ислам дине бу дәүләткә беренче чиратта сәяси сәбәпләр буенча кирәк була, чөнки дәүләт барлыкка килгәч, аның хәзәр калганлыгыннан бәйлеге бетмәй. Тулысынча һәм шушы бәйлекне юкка чыгару максаты белән безнең инде алмашкан Багдад халифлегеннән илче чакыра. Багдад халифлегеннән Сусан эр-Раси һәм аның сәркадибе Әхмәд ибн Фадлан киләләр. 922 елда Идел буе Булгар иле рәсми рәвештә ислам динен кабул итә. Шул вакыттан ул үсеш чорын кичерә һәм алдынгы Европа дәүләтенә әверелә. Бу вакыйга зур йогынты ясый безнең дәүләткә. Хәзер инде дәүләт шәрык илләре ислам дөньясының бер өлешенә әверелә. Мәдәният өлкәсендә, мәгариф өлкәсендә инде зур үзгәрешләр барлыкка килә. Ислам динен укыту безнең инде көнкүрешкә керә. Мәчетләр төзелә, мәдрәсәләр ачыла. Халык укырга, язарга өйрәнә. Бу исә Коръәнне өйрәнүгә, дини китаплар белән танышуга юл ача. Болгар бөтен дөнья мөселманнарының төньяк чигенә әверелә. Лилия Хәбибҗанова, Ленар Солтанов, яңалыклар. Диңгез продуктларын яртаучылар өчен менә дигән яңалык шоуларны Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмә ярминкәсе сөендерүен дәвам итә. Җәй һәм мөһим бәйрәм Корбан гаете вакытында диңгез деликатесларының 35тән артык түре тәкъдим ителә. Пробуйте нашу чабычу, обалденная, нежная, малосольная, тает во рту. Дайте попробовать. Исланган продукциясе таралган киштәләрдә Ирак көнчыгышның кыйммәтле балыклары белуга, нерка, киш, учпалту, Сөләйман балыгының иң затлы түре чавыча. Җәйге чилләдә балык ит ашауга караганда яхшы альтернативага әверелә. Өстәвенә алда Корбан бәйрәме дә. Чавычу взяли холодное копчение и горячее копчение. Очень вкусный, хороший. Поэтому и купили. Икра нравится, и рыбка нравится. Всегда прихожу, когда они приезжают, беру, рыбы 2-3 вида беру, икру всегда. А как вам на вкус? Очень хороший, мне нравится. Чавыч улдыгы Камчатканың чын кыйммәтле булып тора. Аның башка балык улдыкларынан майлы кислоталар күп булуы белән аерылып тора. Бу баш мие эшчәнлегенә, йөрәк һәм кан тамырларына яхшы йогынты ясый. У нас шикарная икра, крупнозернистая, отборная. Обратите внимание, прям зернышко к зернышке. Слабосоленая, богата витаминами и микроэлементами. Детишкам, беременным, это же натуральная икра, дикая рыба. Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмә ярминкәсе шоуларны 25 июньгә кадәр көтеп кала. Грин сәүдә үзәге 1-нче кат, керү автозавод проспекты ягыннан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сүзең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.
Санаторий Шифалы Суйжминвода предлагает программу для лечения и профилактики хронических заболеваний дыхательной системы «Свободное дыхание». Повышайте иммунитет и укрепляйте противовирусную защиту организма. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 20 по 25 июня. ТЦ Грин, 1-й этаж.